Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Чип юк икән, димәк штраф яныячак. Дәүләт ветеринария берләшмәсе хезмәткәрләре йорт хайваннарын аларны идентификацияләнгәнме икәнлеген тикшерделәр. Жюрина автор композициясе белән яуларга ниятли махсус хәрби операция ветераны Илдар Крюков һөнәри осталык буенча Обилимпикс чемпионатында көч сынашачак. Чип юк икән, димәк штраф яныячак. Бүген Чаллыда дәүләт ветеринария берләшмәсе хезмәткәрләре йорт хайваннарын аларның идентификацияләнгәнме икәнлеген тикшерде. Исегезгә төшерә, өметләрне теркәү процессы мәҗбүри процедура булып тора. Әгәр хайванның чибы булмаса, хуҗа административ җаваплылык алачак. Рейд кайда узды? Тулырак безнең алдагы материалда белерсез. Ветеринарный надзор Республики Татарстан, городское ветеринарное объединение. Проводим рейд по выявлению чипирования животных. Тикшерү күп вакытны алмый. Ветеринар махсус җайланма ярдәмендә этнең индивидуаль номеры микрочибын укый. Анда йорт хайваны турында бөтен мәгълүмат, исеме, җинесе, яше, шулай хуҗасының мәгълүматлары бар. Этне 3 айдан теркәргә кирәк. Если не будет чипа, владельцу первоначально выносится предупреждение о том, что он должен в 30-дневный срок пройти данную процедуру. В дальнейшем, если же он опять попадается и собака опять не чипирована, то уже будет накладываться штрафы от 2 до 4 тысяч на граждан. Харьят базасынан ул әйбернендә кирәк вакытта карарга була. Ул хуҗаларга кирәк шуның өчен аның буенча эт югалган очракта ул этне шул база буенча эзләп табарга була. Әгәр дә эт инде бер кешене төшәсә, ничә ул алар өчен хуҗалар өчен тоже кирәк. Бүген Ярбуе паркында барлык этләр дә чиплы иде. Собаке 8 лет, прочипировали мы ее год назад, потому что, во-первых, по закону нужно собаку чипировать, во-вторых, это безопасно. Хуҗалар әйтүенчә, әлеге чара йортсыз хайваннар санын киметергә мөмкинлек бирәчәк. Собак просто выкидывают за ненадобностью, что-то вот не устроила игрушка и выбрасывают. Это все-таки, мне кажется, больше будет ответственность, повышать ответственность хозяев. Люди будут ответственнее относиться. Эт хуҗаларына тагын бер мөһим таләп урамда йөрү кагыйдәләре. Әйтик, йорт хайваннары тизгендә булырга тиеш, кайберләренең борынчыкта булуы шарт. Югыйсә 1500-3000 сум штраф салына. Әгәр инде хуҗалы эт берәр кешене тешләп, аңа тән җәрәхәте китерә икән, ущерб здоровью дигән понятие бар. Ул очракта инде штрафның күләме 10 меңнән 30 меңгә кадәр каралган. Этләрне махсус майданчыкларда йөртергә кирәк. Чаллыда андыйлар берничә. 27-нче комплекста Ярбуе паркында. Рейдларга килгәндә алар даими үткәреләчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Алар өчен җылыту сезоны бер кайчанда тәмамланмый. Сүзе җылылык шелтәрләре хезмәткәрләре турында бара. Хәзер алар елның салкын вакытына әзерлек белән мәшгуль. Белгечләр труба үткәргечләрне капиталь ремонтлыйлар һәм реконструкциялиләр. Яңа объектларны тоташтыралар. Сентябрь уртасына кадәр барлык эшләрне төгәлләргә кирәк. Барысында алдагы материалда җентекләбрәк сөйләрбез. 65-нче комплекстагы җылылык трассасы хуҗасы соналайды. 2008 елда аны үз эшен туктаткан фирма төзегән. Күптән түгел труба үткәргеч Чаллы җылылык шелтәренә күчте. Аның белгечләре җылылык трассасы төзелешенә алынды. Хезмәткәрләр сүзләренә караганда, әгәр алар реконструкция үткәрмәгән булсалар, коммуналь авария очрагында тулы бер микрорайон кайнар сусыз һәм җылысыз калырга мөмкин иде. По проекту изначально здесь отключение производилось только очень удаленной точки, откуда запитан на проспекте Ишлек. То есть при любом отключении вся запорная арматура, которая для бесканальных типов здесь была применена, она не функционировала. Нормально отключить невозможно было, и каждое повреждение было связано с большим отключением потребителей. Хәзер хилафлыклар ачыкланган очракта билгеле бер урында ресурсларны сөндерүне төгәл үткәрергә мөмкин булачак. Барсында оператив рәвештә бетереп булачак. Микрорайонда барлыгы 9 җылылык камерасы төзеләчәк. Труба үткәргечләр начар тузган хәлдә була. Бу хакта җылылык трассасын реконструкцияләү белән шөгыльләнүче подряд оешмасы хезмәткәрләре белдерде. Данные камеры у нас проводятся работы по замене трубопровода, устройство монтажа новой камеры. Трубы, по правде, действительно необходим был ремонт, потому что даже элементарно мы когда выкапывали, у нас там сечь выходила в нескольких местах. То есть
протечки выходили. Они хоть и маленькие, но трубы изношены. Жыллык трассасын реконструкциялау тамамланганнан соң төзүчеләр территорияны төзекләндерәчәкләр, алар тротуарны торгызачаклар һәм газон чәчәчәкләр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тохир Бикметов, Яңалыклар. Жеолог шелтәрләрендә 29 зыян күрү очрагы ачыкланган, магистраль шелтәрләрендә 2 квартал эчендәге шелтәрләрдә 27 14 бетерелгән. Гидравлик сынауларының икенче этабы буенча шундый статистика. Хәзерге вакытта 241 йортның 129-на кайнар су бирелгән. Жеолог шелтәрләрен опрессовкалау 10 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Сами испытания проводятся с повышенным давлением в целях поиска слабых мест, устранения этих дефектов для надежного теплоснабжения в зимний период. Данные работы всегда проводятся с отключением горячего водоснабжения. Регламент буенча кайнар су белән тәэмин итү 14 көнгә сүндерелә. Бу вакыт эчендә белгечләр турбалау үткәргечләрне тикшерәләр. Зарарланулар булса, аларны бетерәләр, ләкин еш кына объектларга су вакытыннан алда бирелә. Шолдан махсус хәрби операция ветераны Илдар Корюков һөнәри осталык буенча Обилимпикс чемпионатында яңадан үз көчен сынарга әзерләнә. Узган ел ул төбәк этабында бронза яулады. Быел вокал номинациясында жюрины автор композициясе белән яуларга ниятли. Илдар Корюков өчен чемпионатта катнашу, чираттагы җиңүгә бару, аның җилкәсендә чечен кампаниясында катнашу, милициядә эшләү һәм адвокат практикасы. 2022 елда ул үз теләге белән фронтка китә, анда Лисичанск янында авыр җәрәхәт ала, аяксыз кала. Ләкин бирешмичә Илдар үзендә алга барырга көч таба. Ул актив рәвештә спорт белән шөгыльләнә һәм вокал белән дә шөгыльләнә башлый. Подготовка к Обилимпиксу идет очень активно. Мы занимаемся каждый день и занимаемся по нашим способностям, да, стараемся расти, достигать наших целей. Но про Ильдара что могу сказать? Ильдар, я на самом деле им очень горжусь. Не только как учеником, а вообще как человеку очень хорошо отношусь и очень им горжусь, потому что он очень разносторонний человек, в нем сочетается несочетаемое. Музыка аның өчен һәр вакыт юаныч була. Профессиональ вокал белән беркайчан да шөгыльләнмәвен һәм башта катнашудан баш тартырга теләвен танып, Илдар Корюков Хәвәскәрләр лигасында сәхнәгә чыгарга карар кылган. Узган ел аның чыгышы СВО катнашучылары арасында төбәк чемпионатында мактаулы 3нче урынны алды. Ул чакта ветеран үзе минем чыгышымны шулай югары бәяләрләр дип көтмәгән идем дип белдерә. Со мной работал педагог-наставник по вокалу Алина Сухова. И мы выступили очень хорошо, потому что, ну, во-первых, все было интересно, впервые вновь. Вот. Сама возможность попробовать себя в новой роли, до этого, которую я никогда не исполнял. Вот. И поэтому для первого раза было более чем хорошо. Мы дошли до финала. Быел Илдар конкурса тулы җаваплылык белән килә. Ул томан аша автор композициясе белән чыгыш ясаячак. Большая заслуга фонда защитников Отечества. Это очень хорошо помогает тебя вытащить социум. Потому что очень многие ребята замыкаются на своих каких-то там особенностях или проблемах, внутренних, внешних, неважно каких. А такие мероприятия, они позволяют мало того, что как-то раскрыться, проявиться в этом социуме и почувствовать себя снова, ну, живым. Илдар Корюковның девизы бөтен яңалыкларга ачык булу һәм бары тик алга бару. Ул шуның белән кешенең мөмкинлекләре чиксез икәнен исбатлый. Я вернусь, когда в городе будет весна. Мама, как же была ты права. СВО катнашучылары арасында чемпионат 26 июньнән 1 июльгә кадәр Казанда узачак. Анда Россиянең барлык субъектларынан 21 төп компетенция буенча 800дән артык конкурсант һәм эксперт катнашачак. Лилия Гатина, Тохир Бикметов, Яңалыклар. 6 июньдә Тукай районының Кызыл Байрак авылында үзәк майданда Сабан туй 2026 бәйрәме узачак. Программада районның җитештерү алдынгыларын бүләкләү, ат чабышлары, милли уеннар, мастер-класслар, декоратив гамәли иҗат осталары күргәзмәләре һәм көрәш. Моннан тыш бәйрәм кунакларын Күңел радиосыннан концерт көтә. Бер сәхнәдә Илназ Бах, Гүзәл Идрисова, Радик Шәрәфиев, Лия Шамсина, Артур Маузер һәм Риваят этно-төркеме чыгыш ясаячак. Һәм бу әле барысында да түгел.
Быйыл махсус кунаклар Марат Яруллин, Филюс Кахиров, Илназ Бах һәм башкалар рәхәтләнеп бергә уйнап көлеп, җырлап бейеп үткәрик шушы Сабан туйны һәм инде мөмкинлектән файдаланып, минем әле башка милләт вәкилләрен дә чакырасым килә. Татар тарихы, татар милли гадәтләре, гореф-гадәтләр һәм Сабан туй белән танышырга килегез, күңелле булачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Лечение, протезирование, имплантация зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». Улица Полякова, 2А.